Беләсез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяда яшәүче татарларны барлыйбыз. Хөрмәтле тамашачылар, яллардан соң сезнең белән исән-имин күрешүебезгә, сезгә милләттәшләребез тормышыннан кайбер мизгелләрне җиткерә алуыбызга бик шатбыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Мәскәүдә 20нче Халыкара мөселманнар форумы һәм Россия мөселманнары диния нәзарәте утырышы узды. Бөтен делегатлар үз тавышларын сезгә тапшырдылар һәм зур өметләр белән көтәләр, бу эш дәвам итәчәк. Урта Болтай остасы Фирдус Хамидуллин. Главный идә тынычлык, моторлык, әйбәт булса әгәр дә яхшы атмосфера, любой кешегә бик тә яхшы яшәргә булды. Урал питомнигы белән азнакайлыларның уртак хезмәте. Сотрудникка күренгән бу мафиозникка ошаган булып. Шуның өчен без аңа дякуза куштык. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында премьера Илгиз Зәйниевнең Туган тумача спектакле тәкъдим ителде. Беренче чиратта бу әлбәттә безнең хатын-кызларыбызның көче турында һәм җаваплылык көче турында. Нинди генә авыр булмаса аның язмышлары безнең әбиләр, әниләр, алар һәрвакыт беренче чиратта бала дип яшиләр. Әнә шундый саллы, кызыклы видео язмалар әзерләдек бүген сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Беренче булып Мәскәүгә юл тотыйк. Мәскәүдә илебез мөселманнары өчен зур вакыйга булды. Җәмигъ мәчетендә Кырылтай мөселманнар җыены узды. Быелгы җыенның төп максаты Россия диния нәзарәтенә рәис сайлау иде. Нәзарәт оештырылганнан бирле инде 30 ел аны Шәйх Рауил Гайнетдин җитәкли. Ул татар милләтеннән, Татарстанның Питрәч районы Шәле авылында туган. Бу юлы да җыен делегатлары аның кандидатурасын бер тавыштан сайлады. Чараның кунаклары арасында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм премьер-министр урынбасары Васил Шәйхразиев та бар иде. Бер атна дәвамында Мәскәү җәмигъ мәчете аралашу һәм фикер алышу урынына әверелде. Иң мөһим көн дип шимбәне билгеләделәр. Илебезнең төрле төбәкләреннән килгән 170 делегат Россия мөселманнарының диния нәзарәте рәисен сайлады. Җыенның эше изге Коръән сүрәләрен укудан башланды. Садакаллахул азим. Ва саламун алал мурсалин. Валхамдулиллахи раббил аламин. 1996 елдан Россия мөселманнарының диния нәзарәте рәисе вазифасын мөфти Шәйх Рауил Гайнетдин алып бара. Бу юлы да аның намзәтен барлык делегат хуплап чыкты. Решение принято единогласно. Нәкъ менә мөфти Шәйх Рауил Гайнетдин инициативасы белән Мәскәүнең тарихи җәмигъ мәчетен төзекләндерә башлыйлар. Булачак дин әһеле Татарстан Республикасында дөньяга килә. Аннан Үзбәкстанга барып Бухара мәдрәсәсендә белем ала. Күпсанлы дәүләт бүләкләре иясе. Шул исәптән Татарстан Республикасыннан да. Сайлап алудан соң рәискә аның атрибутлары тапшырылды. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Җыенның мәртәбәле кунаклары арасында Татарстан Республикасының рәисе дә бар иде. Россия Ислам иле стратегия төркеменең рәисе буларак та Рөстәм Миңнеханов хәзрәт һәм имамнарга мөрәҗәгать итте һәм дин игелеккә хезмәт итүче көч дигән фикерен белдерде. Бөтен делегатлар үз тавышларын сезгә тапшырдылар һәм зур өметләр белән көтәләр, бу эш дәвам итәчәк. Икенчедән, менә бу чит илдән килгән кунакларыбыз ул күрсәтә нинди абруйлы, нинди зур эш алып барганыбызны. Сезгә бик зур рәхмәт һәм киләчәктә дә безнең Россия өлкәләрендә, регионнарда шушы эшне бергәләп башкарырга насип булсын. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Татарстан Республикасы ягыннан җыенда республика мөселманнары диния нәзарәте вәкилләре һәм Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев та катнашты. Бердәмлек, үзара хезмәттәшлек һәм ярдәмләшү чараның төп лейтмотивлары. Безгә менә бу бергә катнашу, берлеккә килү, бердәмлеккә килү, бер-беребезнең кешелеклеген күрү, бер-беребезне кимсетмәстән, бер-беребез тату татлы яшәп
очрашкан вакытларыбызда ямьле төсләр менән очрашып, яхшы сүзләр менән сөйләшеп, Алла Тәгаләгә хәмд сәнә әйтеп яшәгәнле тырышабыз. Һәм әмма вакыт намазларыбызда без дуа кылабыз Алла Тәгаләгә. Мөселманнар җыены кысаларында форумда узды. Анда күпчелек мөселман илләренең лидерлары да катнашырга теләк белдерде. Ул Мәскәү Җәмигъ мәчете диварларында узды. Форумда дөньяның мөселман илләре илчеләре дә катнашты. Аерым игътибар якын көнчыгыштагы вазгыятькә бирелде. Форум кунаклары сүзләренчә, алар Россиядәге дин кардәшләренең теләктәшлеген туеп яши. Сез Россия ислам дөньясы оешмасының стратегик күзаллау группасы җитәкчесе дә буларак. Бу вазифаны сезгә безнең дәүләтебезнең лидеры президент Путин үзе кушты һәм сез аны бик тиешле югары дәрәҗәдә алып киләсез. Һәм бу вазифаларда сезнең безнең курултайда һәм халыкара мусульманнар форумында катнашуыгыз ул тагы да дәрәҗә мәртәбә өсти. Чара фикер алышу һәм мөселман форумының йомгаклау декларациясын тутыру белән тәмамланды. Дәүләт бүләкләре дә тапшырылды. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Донецкий өлкәсе хәзрәте Рәшид Брагинны дуслык ордены белән бүләкләде. Хәзрәтнең оныгы да Казанда укый. Димәк, элемтәләр ныгый. Татарларга бик зур сәлам, саулык, сәламәтлек, бәхетлек, дуслык. Иң мөһиме илдә тынычлык булса. Оныгым Казан университетының 3нче курсында укый. Алмаш үсеп килә. Иншаллах, бар да әйбәт булачак. Эльвира Хөснетдинова, Динә Газалиева, Александр Ярашов, Татарлар, Мәскәү. Ул бала чактан ук шигырьләр язып, үзешчән сәнгатьтә катнашып үссә дә, язмышын әдәбият белән дә, сәнгать белән дә бәйләми. Туган авылында калып, башта шофер булырга, тракторчы һөнәренә укый. Соңрак исә мәктәптә өлкән сыйныф укучыларын авыл хуҗалыгы һөнәрләренә өйрәтү буенча мастер укытучы булып эшли. Сүзебез Татарстан Республикасы Апас районы Урта Балтай авылында яшәүче күп кырлы һөнәр һәм шөгыль иясе Фирдус Хәмидуллин хакында бара. Теманы хәбәрчебез Рамис Сафин дәвам итәр. Әгәр дә Фирдус шул җырны китсә җыр буенча, әллә кайчан народный артист булган инде ул. Булады, аны тавышы бик куәтле. Фирдус абый белән бер сыйныфта укыган дусты һәм күршесе Гадил абый чыннан да дөрес әйтә. Ул мәктәптә укыганда, аннан соң да авыл сәхнәсеннән төшми. Авыл клубында нинди генә концерт булса да, ул Фирдус абыйдан башка узмый. Ул һәр вакыт клубтан кайтканда кич белән җырлап кайтадыр. Инде шушы Чирмешән елгасы ага безнең каршыдан, безнең урамнан, безнең урам каршыда Иләр каршысыннан ул шунда күпердән җырлап чыга иде. Без Фирдус абый кайтканны көтеп, аның җырлаганын тыңлар өчен көтеп тора торганы. Кримәле урманнарга Кайыннар арасына бәлки дә табалырмын йөрәгем ярасына. Үзебезнең Урта Балтай группасы бар безнең, уланда хөрмәт иткән кешеләрен бәйрәм белән котлап җырларын да җибәрә, шигырьләрен дә укый. Фирдус абыйга шигырь язу сәләте зур еллар китапханәче булып эшләгән. Журт телле, үткен халыклы Хаҗар ападан күчкән. Бала чагымнан язганнарымны беренче әнигә укыйдым, хәзер хатынга укыйм ди ул. Ул трада ул намаз укый торган була. Фирдус, намазны бозасың, нәрсә укыйсың дип сорый. Ансы да кыен малай, ай-ай. Аннан инде туктап торам да, аннан язып куям. И все. Узган елларда ул бер генә шигырендә дәфтәргә язмый, газетларга да бастырмый. Әле соңгы вакытта гына хатыны Руза апа әйткәч, кәгазьгә яза башлаган. Мин яратам сине, Татарстан. Сине ташлап читкә китмәдем. Укып белем алгач, үсеп җиткәч, сиңа тугры хезмәт итәрмен. Татарстан бик бай бит ул. Урманнарга, тугайларга, халкы яратып уйнаган, гармунга, курайларга. Бездә генә бик күп милләт, яши дус һәм бик тату. Үзара тату яшәсәң, матур була таң ату. Яшь чакта хәтер яхшы булганлыктан ул бөтен язганнарын да күңелендә йөртә. Әл олыгая башлагач кына кәгазьдән укыйм ди. Шигырь бит ул синнән сорап килми, аны утырып язып та булмый. Ул Аллаһ Тәгаләдән. Мин инде бик күптәннән кичкән, ул миңа туры килә икән. Менә кар кримме, буранмы, яңгырмы, любой вакыт булсын. Чак килеп төшә, бозаумы, бозауга да җырлап куям мин. Кирәк икән тавыкка да, һәрберсенә.
Аны бит шулай бер ара килеп ала ул илһамданнан китеп тора. Чыннан да ул кайдагына йөрсә дә, үз сүзен шигырь юллары белән сөйләргә ярата. Үзе әйтмешли, бузау янында бузауга, казлар янында казларга багышлый. Казларча хаваларга, еракларга, калаларга, Оренбурга, далаларга, иши белән башы гына кала, карап үстерүче бабаңнарга. Армиядан кайткач, аны дуслары, туганнары шәһәргә китәргә үгетләсәләр дә, ул туган авылыннан китми. Авылымны шул кадәрле яраттым. Вәттак. Авыр бит хезмәт. Hey, хезмәт ул нәрсә ул? Иртә таңнан торасың, мотор иттереп киртәсең, кырасың, бөтен нәрсәне җыештырасың, эшкә чыгып барасың, мотор иттереп эшлисең, кайтасың. Тыныч, главный идә тынычлык, моторлык әйбәт булса әгәр дә яхшы атмосфера, любой кешегә бик тә яхшы яшәргә булды. Балтай ягы, биек таулар ягы, салкын хишмәләр ягы. Мондый матур гүзәл якны кайдан табарсың тагы? Пәси таулары артыннан сызылып таңнар ата. Ак томаннарга күмелгән авылымны уята. Фирдус абый булачак хатыны Рузия апаны читтән түгел, ә күрше урамнан гына таба. 15 яшьтә инде без бер-беребез белән дуслашып йөри башладык. Нәрсәсе белән дип әйтим инде. Тыйнаклыгы, эшкерсезлеге үзенә тартты инде. Рузия апаң бик каты эшчән. Субханалла. Ул бөтен эшне гадел иттереп, матур иттереп башкара, тыңлый, бөтен әйткән сүзне тыңлый, Аллага шөкер. Мин әйттем, ул дип тормый, бу дип тормый, чыга да матур гына кереңне эшләп куя. Кунак астыра күп күрә дигәндәй, мондагы хезмәт сөючәнлеккә сокланмый мөмкин түгел. Амбар тулы кош-корт, мал туар, бакчада ни генә үсми. Алар кыярны да инде май аенда юк ашый башлый. Мин аны 27 февральдә утырткан идем. Октябрь аена кадәр җитә. Мин аны теге тызламыйм да шулай свежий килеш ашарга тырышабыз. Берничә ел элек Фирдус абый кияүләре белән 54 квадрат метрда теплица ясап куйган. Яз башыннан ук урманнан кырган агачлар ташып ягып җылытам ди 75 яшьлек ил агасы. Менә бу пич 2 катлы пич, кичкенә генә ул зур түгел. Анага утынны аерым күлем мин. Насос тора, электрона килгән, электрны кушам да, монда ягам, бу үзе курып әйләнеп кайтып, җылытып тора. Монда төннә инде мин кайсы вакытта җакым килә икән, Рузия намазга тора да, ул тыгып керә утын. Аннан чык 4тә мин инде каждый дин, кышмы, язмы, кызмы, һәр көнне 4тә торган. Язмыш бу гаиләгә нинди генә авырлыклар биреп, югалтулар китерсә дә, алар яшәүнең ямен, тормышның тәмен табып яши белә. Без ятим калганга менә 14 ел булды, әнибез үлеп китте. Алар безне гел карап үстерләр, без гел бындайык. Рузия апа эш кызбаласын да, хәзер инде оныкларын да татар гаиләләре йолаларын сакларга, аш суга өйрәтеп тәрбиялиләр. Мин ризык әзерләргә тотынсам, кызлар гел янәшәмдә ди аш су ustaсы. Генә дигән еш пешерим. Картын да үзем ясыйм. Бик тәмле килеп чыга. Фирдус абый ярата мисың? Ярата башлыйлар, Фирдус абыйны да ярата башлый. Балаларым кайта, кызларым, кияүләребез барсы да ярата башлыйлар. Өстәл янында гына түгел, хезмәттә дә бердәм һәм дус алар. Нинди генә эш чыкса да, бергә җыелып башкару буыннан буынга бирелүче матур гадәт монда. Шуңа күрә бу йортта дуслык, туганлык та көчле, бәрәкәт тә җитәрлек. Апас районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Урал питомнигы белән азнакайлыларның уртак хезмәте. Сотрудникка күренгән бу мафиозникка ошаган булып. Шуның өчен без аңа Якудза куштык. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында премьера Илгиз Зәйниевнең Туган тумача спектакле тәкъдим ителде. Беренче чиратта бу әлбәттә безнең хатын-кызларыбызның көче турында һәм җаваплылык көче турында. Нинди генә авыр булмаса аларның язмышлары, безнең әбиләр, әниләр, алар һәр вакыт беренче чиратта бала дип яшиләр. Узган елдан башлап Иделкама дәүләт тыюлыгының Саралы участогы һәм Татарстанның Азнакай районы территорияләрендә дала лачыннарын иреккә чыгаралар. Алар халыкара кызыл китапка кертелгән сирәк ерткыч кошлар. Дала лачыннарының популяциясын торгызу эше белән Татарстан һәм Свердловский өлкәсе орнитологлары шөгыльләнә. Әлеге проект турында төгәлрәк итеп Уралдагы хезмәттәшләребез белеште. Алар Свердловский өлкәсе Сысерт районы Кашина авылындагы питомникта булып кайтты.
Латсыннар шулай башта тибеп имкәтә, шуннан васқа төшкәц Корманын тота. Биология фәннәре кандидаты Халзан питомнигының өлкән фәнни хезмәткәре Руслан Сәлимов ярдәме белән безгә лошыннар авын тамаша кылырга насыйп булды. Аның канатлы артистына 1 яшь, кушаматы Якудза. Безнең бер сотрудникка күренгән бу мафиозникка ошаган булып. Шуның өчен без аңа Якудза куштык. Бездә калды, кешкә үрәнгән, кулга үрәнгән. Шуның өчен кырга чыгаргалы ярамый аны. Руслан Миңнижан улы Уралның Халзан йырткыч кошлар мониторингы һәм тернәкләнү үзәгендә 2008 елдан эшли. Галим Чиләбе өлкәсенең Көншак районы Бәгәрәк Тамак авылында дөньяга килә. Чиләбе дәүләт педагогия университетын һәм Екатеринбург экология үсемлек һәм хайваннар институтының аспирантурасын тәмамлый. Мин менә кечкәй сактан төрле кошлар белән увлекаться иттем инде. Өйдә минең хәзердә күгәртсеннәр бар, тавыклар бар, үрдәкләр бар. Бүген Халзадан 400-гә якын йырткыч кош яши. Алар арасында Евразиянең иң эре грифлары Хималая, Кара һәм Сакалбайлар, Ак иң башлы диңгез һәм үләт бөркетләре, ябалак һәм байгышлар, дала һәм сапсан лашыннары бар. Питомникта яшәүчеләрнең яртысыннан күбрәге браконьерларның атуыннан яраланган, табигать казаларыннан зыян күргән машина астына һәм электр чыбыгына эләккән кошлар. Без аларны карайбыз, ветеринарларга апарабыз. Шуннан соң ул отсордай булса, без аны кырга чыгарабыз. Әгәр дә ул кош инвалид булып кала икән, без аны үзебездә калдырабыз. Карайбыз, ашатабыз. Кызыл китапка кергән дала лашыннарын Халзан питомнигында 2008 елдан үстерәләр. Җитлеккәч аларны иреккә җибәрәләр. Шуңа күрә бу кошларны кулга күнектерергә ярамый. Аларны тик видеокамера аша я вольерларның ярыгыннан гына күзәтеп була. Татарстан Бүген без дала лашыннарын чыгару буенча илебезнең күп төбәкләре белән хезмәттәшлектә торабыз. Безгә нык ярдәм иткән регион Татарстан Республикасы. Алар белән бергә җитлеккән дала лашыннарын иреккә чыгарабыз. 17 ел эчендә Халзан галимнәре илебез табигатына 300-гә якын дала лашынын чыгарган. Соңгы елларда Татарстан орнитологлары белән берлектә 20 кошны. Тәрбияләнүчеләрнең иректә җайлашканнарына һәм популяцияләрен торгыза алуларына ышаныч галимнәрдә әле берничә ел күзәтүдән соң гына туачак. Бетә баручы һәм сирәк кошларның популяциясын торгызу эшенә теләгән һәр кеше кушыла ала. Моның өчен Халзан йырткыч кошлар мониторингы һәм тернәкләнү үзәгенең сайтына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Роза Диатуллина, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында премьера «Туган тумача» спектакленең авторы һәм режиссеры Илгиз Зәйниев. Бу татар тормышыннан сәхнәләр. Мелодрама 1950-70 елларда халкыбызның яшәешен чагылдыра. Авыр язмышлар, авыл халкының ныклыгы, буларның барысында спектакльдә күзәтергә мөмкин. Тулырак киләсе сюжетта. Премьерага тамашачы агылуы гаҗәп түгел. Режиссер, драматург Илгиз Зәйниевның спектакльләре гадәттә халыкчан, тамашачы күңеленә якын була. Бу әсәре аеруча ихлас. Ул аны 21 яшендә әбисе белән төне буе сөйләшеп утырганнан соң язган. Авыл җирендә кемгә төртмә, авыр язмышлы кешеләрне, бөтен яшәеш авырлыгы кешегә төшә дип әйтергә кирәк. Әби ул 7 ел яшәгәннән соң 3 бала белән ялгыз кала һәм бер үзе башка кияүгә чыкмый, бер үзе шул балаларны үстерә. Ул инде безнең әтиләр. Менә шул анда тагын бүтән әбинең дуслары бар иде. Аларның да язмышлары бик авыр, шундый кырыс язмышлар дип әйтергә кирәк. Аларны да ничек кертеп, башка туганнарның, белешләрнең ниндидер алда булган вакыйгаларны ул заманны ачып салырга тырышып, шул вакыйгалардан ул пьесаны туплаган идем. Әсәр 2010 елда режиссер Лилия Әхмәтова тарафыннан Әлмәт театрында да куелган иде. Күпләрнең гаиләләре өчен таныш һәм онытырга ярамый торган тема. Хәзер Тинчурин театры сәхнәсендә. Шундый гади, шундый теге йөрәккә якын, һәрбер сүзе, һәрбер авторның һәрбер сүзе йөрәккә якын. Берсе артык түгел. Бик тыныч кына, шул хәтле җайлыгына, как будто үзе шунда безне үзенең туганнары шикелле шулай булып беттек.
Спектакльдә Тинчурин театрының бөтен труппасы катнаша. 36 артист бер-берсен ярты сүздән аңлап, бер сулышта уйный. Ә бит әле һәрберсенә чорга туры килерлек киемнәр дә җиткерергә кирәк. Ул вакыттагы пәлтәләр, ул вакыттагы шинельләр, туннар дип әйтик, аларны биттеге бетереп булмый. Кайберләрен изләдек, кайберләрен инде туры китердек, кире тектеләр кайбер әйберләрне. Яңа текелгән әйберләр дә күп булды. Күкмарадан менә Валерьевичный теге заводтан, анда фабрикадан кайтартык итекләр, анда 23 пар итек кенә, аннан соң галушлар ул вакыттагы. Менә бөтен нәрсәне туры китерергә кирәк бит. Шуңа күрә эш бик зур булды. Чын-чынлап эш бик зур булды. Художниклар ягыннан да, безнең хезмәткәрләр ягыннан да. Биредә 1950-70 елларда татар авылында яшәүчеләрнең тормышы күрсәтелә. Сугыштан соңгы катлаулы еллар. Әтисез үскән балалар, тол хатыннарга караш, эчкечелектән килеп чыккан проблемалар спектакльдә барысы да бар. Биредә хатын-кызларның көченә дә дан җырлана. Тормышта авырлык белән очрашкан хатын-кызның сыгылмавы, сынмавы, минем үземнең дә дәваним, әни ягыннан да, әти ягыннан да, икесе дә бик иртә туып калганнар. Әни ягыннан дәвани Рәйхана дәваним бик авыр кичергән дәватинең китүен. Шулай ук хәтта авырып җиңеләеп тә алган мизгеле булган хәтта. Менә шул хәсрәтне күтәрә алмыйча. Күпмедер дәрәҗәдә ул бит инде бөтен багаж өстәлеп бара, әни сөйләгәннәрдә, дәваниләрне күргәннәрдә, әти-әнинең хатирәләре дә, монда репетициядә ул бит Илгиз Гаузенович сөйләп китсә, икенчесе менә минем дә монда дәванинең шулай булган, булай булган дип бөтен тарихлар кушылып, нитеп барсың да тәэсире булды инде. Менә Бөек Ватан сугышында 40 миллион кеше үлгән дибез икән, безнең йөрәкләрдә бер нәрсәдә селкенми дә, уйламыйсың да ул турыда. Ләкин шундагы үлгән берәр кешенең тарихын алсаң, шуны спектакль итеп куйсаң, язсаң, спектакль куйсаң, җылый карыйсың инде. Монда да шулай ук анда язмышлы кешеләр бик күп булганнар инде ул вакытта. Менә аның бабасы шикелле, әбисе шикелле, Риза белән менә ул әбисен уйный, мин бабасын уйныйм. Барсына сөйләп бетермим инде, килгән кешеләр күрерләр, бик үзенчәлекле, кызыклы, вакыйгалы спектакль. Алып кирип китә торган татар жанлы спектакль. Спектакльгә татар халкының уен йолалары, гырыф-гадәтләре дә бик зур осталык белән кертеп җибәрелгән. Моннан тыш, авыл халкы өчен гаилә әгъзасына әверелгән ат сыерны да олылый автор. Илгиз Зәйниевнең кызыклы алымы, ул хайваннарны сөйләштерә. Һәм бу шул кадәр гадәти кабул ителә, ат сыерларның сәясәт, якты киләчәк турында сөйләшүенә дә гаҗәпләнмисең. Бу премьера турында хәтта тамашачыларга мөрәҗәгать итәсем килә. Бу спектакльне сез күрергә тиеш дип уйлыйм мин. Мин моны артист буларак та әйтәм, кеше буларак та әйтәм. Һәм безнең труппада, безнең театрда бүген чын мәгънәсендә зур бәйрәм. Менә әле берне уйнадык. Безнең һәрберебездә шундый зур дулкынлану, күзләребез яшьләнеп, йөрәкләребез дөбер шатыр килеп, кан басымнары күтәрелеп, менә шундый тигеп бәхет эмоциялары кичердек бүген. Спектакльгә тамашачы да битараф калмас. Туган тумача мелодрамасын кабат 6 һәм 17 октябрьдә карарга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Алтын битлек иясе, режиссер, драматург Илгиз Зәйниевнең гырыф-гадәтләребезне, йолаларыбызны күрсәткән спектакле уңышлы булсын дип телисе кала. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай әйтүенчә, театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Үткәнебезне уйлап, киләчәккә карап яшик милләттәшләр, исән сау булыгыз.